Юлдаш авылында дөньяга килгән Мирзанур Мирзахит улы Шаймурзин кечкенәдән китапка, әдәбиятка гашыйк була. Бигрәк тә якташы Роберт Миннуллинның шигырьләрен яратып укый. Үзенә бик җитди һөнәр сайлап, Түбән Кама шәһәрендә төпләнә. Нефть химиясе өлкәсендә хезмәтен сала. Хаклы ялга чыгу белән иҗатка чума. 2016 елда аның «Саумысыз аккошлар» исемле беренче китабы басылып чыга. Шигъриятның асылына ныграк төшенеп, соңгы елларда язган шигырьләрен туплап, ул «Гомер агышлары» дип аталган китабын әдәбият сөючеләр игътибарына тәкъдим итте. Әйтегезче, хатын-кызлар, сез соң нинди камырдан, әшидәнме, төшедәнме, әллә татлы баллыдан, төптәнрәк уйлаганда, һәммәсе дә бар сыман. Кайчагында буласыз сез, телләреңне йотарлык, кысып алып кочакларга, гел куенда тотарлык. Ашу килгән чакларда сез, үтләреңне сыдарлык. Кирәк чакта буласыз сез, сихри йомшак йомгак, я булмаса майда пешкән, табадан төшкән кыймак. Бәгырегез каткан чакта, кирпедә сездән йомшак. Мәхәббәттә яндырасыз, ут булып үтеп алып, кар бурансыз туңдырасыз. Салкын карашлар атып, һич кенә дә аңлап булмый. Siz әкияти, серле, әллә шулай булганмы? Яратабыз без сезне, сездән башка таң да атмас, кояш та килмәс төсле. Рәхмәт. Мирзанур Мирзахит улының күмәкләшеп килгән туганнары, авылдашлары, дуслары үзләренең ихлас котлауларын җиткерергә ашыкты. Гомумән, кичәгә килгән барлык катнашучылар да китап авторына киләчәктә иҗади уңышлар, тагы да яңа китапларының дөнья күрүен теләде. Китапны бүләк иткән егез, аны тира белән, ихтибар белән карап, әйләндереп чыктык. Һәрбер битен ул действительно тормыштан чыгып, бүгенге тигән бишәй күз белән яшьлектә бар, сугышта чорлары бар. Булачагында булган күк тигән табигать бик матур итеп язылган. Шуңа уңышлар сезгә, саулык, сәламәтлек. Действительно, менә шулай итеп, ел сайын традицияны ташламаенча, юлдашның тау башында очрашайык. Шагыйрьнең язган әсәрләрен аның иптәше Гөлсинә Шаймурзина көйгә салып, җырга әйләндереп, оста итеп башкара да икән. Узган кичәдә авторның туган авылына багышланып язылган җыры тамашачы тарафыннан бик җылы итеп кабул ителде. Ул зур шатлык, зур бәхет. Бу көттөрелгән шатлык булды бу. Җилларда катлаулы булды. Шул катлаулы булу аркасында кичектерилеп килде, бик көтелгән, бик шатлыклы, бик матур кичә булды бу. Мин күңелемә шундый май булып жатты, шул кадәр рәхәт булды. Менә китапхана хезмәткәрләренә, Клара ханыма аеруча зур рәхмәт. Шын мәгънәсендә яңадан илһамланып, канатланып иҗат итәргә була дигән ярыйдыландыр. Шараны район үзәк китапханәсендә эшләп килүче Илһам әдәби музыкаль клубының алыштыргысыз җитәкчесе Клара Халиуллина алып барды. Ул шулай ук иҗади берләшмәнең алдагы планнары белән таныштырды. Үзебезнең сезоныбызны ачып җибәрдек. Әле генә бик матур, мәртәбәле кичә үтте. Һәм алдагы айларда безнең күңелләрдә яшәр җырлары дип аталган хәтер кичәсе үтәчәк. Рәшит Шайгардан улы Рәхимовка багышланган. Шулай ук безнең конкурсыбыз бара. Подвиг летчика увековеченный в строках дигән Муса Гареевка багышланган конкурслар үтеп бара. Аның кичәсе 5 майда үтәчәк. Рәхим итегез, көтеп калабыз. Бу көнне Мирзанур Шаймурзинның иҗат кичәләре шулай ук Ябалак авылы мәктәбендә һәм мәдәният йортында үтте. Аларда бик күп җанлы очрашулар, шигъри мизгелләр белән ямьләнде. Алина Хадимуллина, Илеш телерадиокомпаниясе.